Каникуллар чорында балаларның ялын оештыру өчен тиешле шартлар тудыру дәүләт сәясәтенең мөһим юнәлеше санала. Бөтен дөньяга таралган коронавирус инфекциясе аркасында узган ел балалар җәйге лагерьларга барудан мәхрүм калган иде. Быел исә районда урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагере һәм мәктәп яны лагерьлары үз ишекләрен ачачак. Ләкин аларда тәрбия процессы һәм чаралар коронавирус инфекциясе белән бәйле рәвештә бүгенге хәлне исәпкә алып оештырылачак. Сегодня наполняемость не более 75% от проектной вместимости лагеря, обращаю внимание. Перед открытием каждой смены проводится у нас генеральная уборка. Перед началом каждой смены персонал должен пройти на обследование на COVID-19. Җәй дәвамында лагерьларда барлыгы 570-тән артык бала ял итәр дип планлаштырыла. 1 июньнән Мөслим гимназиясе, Күбәк, Михайловка, Мөслим урта мәктәбе базаларында көндезге мәктәп яны лагерьлары эшли башлар дип көтелә. 22 июньнән хезмәт һәм ял лагерьлары балаларны үзенә җыячак. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында гадәттәгечә 3 смена оештыру күздә тотыла. Җәй дәвамында анда 220 бала ял итәчәк. 1 смена 4 июньнән планлаштырыла. 21 көн бу сменада әтиәниләр бюджет оешмасында хезмәт куючы 60 бала җыелачак. Икенче смена безнең 6 июльдән 23 июльгә хәтле булачак, 13 көн дәвамында узачак. Моннан тыш хезмәт һәм мәшгульлек бюросы аша 190 баланы төрле оешма предприятиеларга эшкә урнаштыруда күздә тотыла. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.